Иртәгә халыкара хатын-кызлар көнен билгеләп үтәргә җыенабыз. Шул нисбәттән без сөйкемле затлар аеруча матур булырга тырышабыз. Хәер, хатын-кызларга һәр вакытта да затлы, матур булуга омтылыш булган. Бу фикер белән Алтын Хәситә бәйгесендә катнашучы модельер, дизайнерлар да килешә. 2019 елда беренче тапкыр узган бәйге шундук халыкара статусына ия була. Җиңү яулаган эшләрне шушы көннәрдә Казан Кремлендә узучы татар костюмы традиция һәм трансформация дип исемләнгән күргәзмәдә күреп була. Россия халыкларының сәнгате һәм матди булмаган мирас елы кысаларында узучы чараны без дә күреп кайттык. Хәситә татар хатын-кызларының борынгы күкрәк бизәге 18 гасыр уртасы, 19 гасыр ахырында амулет ролен үтәгән. Ул тәңкәләрдән кабырчык каурый, төймәләр һәм төрле зәркән эшләнмәләре беркетелгән берничә катлам тукымадан тора. Менә бу Хәситә. Менә бу Хәситә каян килгән, аның генезисы, аның тарихы каян чыкканын мин тикшергәндә, аны эшен төбенә җиткәндә дип әйтәсе килә. Аның төбенә җитүе бик читен булды, чөнки күп җирдә аның турында мәгълүмат юк. Ул каяндыр чыга, каядыр югала, кайсыдыр гасырда име, ләкин берничә ел дәвамында мин эзләдем моның төп килеп чыгуын. Һәм инде менә минем аяклар мине Санкт-Петербург, Мәскәү, Казан, Әштерхан, Кавказ ягына җибәрде. Үзбекстанга барып, Афросиап городищесы бар. Анда сакланган настенные рисунки, менә дивалда ясалган рәсемнәр. Менә шул западно-тюркский каганат дип атала инде. Вархаман заманы, ул ислам диненә хәтле булган заманнар, 7-8 гасыр. Менә шул диваллар рәсемендә 7 гасырда менә шул затлы ханымлар статусный кием дип хисапланган, һәм инде ул ритуальный кием дип хисапланган. Менә шунда 7 гасырда табылды безнең Хәситәбезнең килеп чыгуы. Бәлки ул аннан да иртәрәк булгандыр. Халкыбызның киеме декоратив гамәли сәнгатеннән аермалы буларак тулы бер образ булдыру белән бәйле. Ул өс киеме, баш һәм аяк киемнәре, төрле тимерләрдән кушып ясалган бизәнү, зәркән әйберләреннән тора. Костюмның төп элементы булып өске кием кала. Аның нигезендә борынгы төрки формалар ята. Туника сыман өлгеле иркен, озын хатын-кыз күлмәге, тезгә кадәр кисеп тегелгән ират күлмәге һәм киң балаклы ыштан. Җиңсез яки кыска җиңле камзул, кафтан, шикмән, бишмәт, җилән, толып һәм ачык изүле билле яисә туташ өс киемнәре тулыландыра. Мех тукымадан эшләнгән баш киемнәре, киез аяк киемнәре һәм бары тик татар халкына гына хас булган бизәкле читекләр төгәлли. Прекрасная выставка, которая показывает историю, традиции каждой культуры, народа. Бу искиткеч матур күргәзмә, бигрәк тә Казан ханлыгы шырына туры китереп төгелгән киемнәр зур кызыксыну уята. Милләттәшебез Алтын Хәситә бәйгесендә җиңү яулаучы үзбәк кызының эше түрдә урнаштырылуы безнең өчен кыйммәтле. Гомумән алганда, үзбәк халкында шигү сәнгате киң таралган. Борынгы үрнәкләрне әниләр кызларына, кызлар үзләренең балаларына тапшырып калдыра. Шигелгән киемнәр көндәлек тормышта да кулланылыш таба. Үзбәкстанга килгән кунаклар исә авыл, шәһәр урамнарында да милли киемнәрдән йөргән ватандашларыбызны күрә алалар. Татарстанда да яшәүче милләттәшләребез милли шигү үрнәкләре белән бизәлгән киемнәрне бик яратып кия. 19 гасырның иң матур үрнәге Казан татарларының шәһәр костюмы. Соңрак киемгә Европа модасы йогынты ясый. Кечкенә калфаклар, бәрхет һәм күн туфлиләр керә. Шуның белән беррәттән зәркән әйберләре күкрәкчә, Хәситә онытыла. Узган гасырның 20-30 елларында традицион татар халык киеме бөтенләй кулланыштан чыга. Бүгенге көндә дизайнерлар татар киемен театр сәхнәләрендә, фольклор музыкасы төркемнәрендә чагылдыра. Монда ике төп юнәлешне күреп була. Беренчесе традицион халыкчан формаларны, икенчесе авангард алымнарны куллану.
Кокон тутты проекты кысаларында узучы чираттагы очрашуга килүче кунакларга күргәзмә белән танышу белән бергә Казан ханлыгы тарихы, ханбикәләребезнең көн күреше турында мәгълүмат алу мөмкинлеге дә булды. Ул заманда битне агартканнар. Иннек кершәннәр белән битне агартып, аларда шул вакытта шундый мода булган. Оппак иттереп битләрен буяганнар, кап-кара иттереп кашларын, һәм инде күзләренә сөрмәләр, менә сөрмилницалар, менә бу борынгы сөрмилницалар, сөрмәләр белән менә булай иттереп матур иттереп стрелкалар ясаганнар. Һәрбер үзебезнең ханбикәнең үзенең яраткан исе булган икән заманында. Әйе, менә без бит инде үзебезнең яраткан парфюмларыбыз бар. Менә шулай ук аларда да яраткан парфюм, яраткан төс, яраткан исләр. Менә мәсәлән, манчага кергәндә алар манчала белән кулланмаган. Алар ефәк чүпрәгә, менә ефәк тукмасыннан менә шундый манчала булган аларда. Күргәзмә апрель аена кадәр дәвам итәчәк. Тиздән коллекция чираттагы алтын хәзинә бәйгесендә җиңү яулаучыларның яңа эшләре белән тулыланыр дип ышанасы килә.